Исәнмез, кадерле укучылар. Бүген без сезнең белән оксидлаштыру кайтарылу реакциясенә тирәлең тәэсир итүе темасына биремнәр чишеп алачакбыз. Бирем номер 1. Түбәндә бирелгән оксидлашу кайтарылу реакцияләре нинди типка кергәнен билгеләгез. Молекулалара бер молекула эчендә диспропорционирлашу. Бирем номер 1-нең җавабы белән танышып үтәбез. 2 аргентум плюс 2H2SO4 күртелгән нермәсе алган вакытта барка килде аргентум 2SO4 плюс SO2 плюс 2H2O. Бу безнең керә молекулаларга. Ни өчен дигәндә, чөнки оксидлаштыргыч бер молекулада H2SO4 күкерт плюс 6-дан үзгәрде күкерт плюс 4-кә, ә кайтаргыч икенче молекула булып торды. Мәк көмеш безнең 0-дан үзгәрде көмеш плюс 1-гә. Шулай итеп, бер молекула оксидлаштыргыч, икенче молекула кайтаргыч булып торганда, бу реакция тибы молекулаларга керә. Икенчесе белән танышып үтәбез. 4 калий хлор OH таркалган вакытта калий хлор плюс H калий хлор O4 барка килде. Карасак, калий хлор OH молекуласында хлор плюс 5-тән үзгәрде хлор минус 1-гә, хлор плюс 5-тән үзгәрде хлор плюс 7-гә. Бу бер үк химик элемент оксидлаштыргыч та кайтаргыч та булып тора. Шуңа күрә бу диспропорционирлашуга керә. Өченчесе белән танышып үтәбез. Натрий нитраты таркала 2 молекула натрий NO2-гә һәм кислородка. Натрий нитраты молекуласында азот плюс 5-тән үзгәрде азот плюс 3-кә. Ул безнең оксидлаштыргыч булып тора. Натрий нитраты молекуласындагы кислород минус 2-дән үзгәрде 0-гә. Ул безнең кайтаргыч булып тора. Димәк, бер молекулада бер химик элемент оксидлаштыргыч, икенче химик элемент кайтаргыч булганга күрә, бу реакция тибы бер молекула эчендә дип атала. Бирем номер 2. Электрон балансы ысулы ярдәмендә калий хлор OH плюс калий NO2 килеп чыга калий хлор плюс калий NOH реакциясе схемасындагы коэффициентларны куегыз. Бирем номер 2-нең җавабы белән танышып үтәбез. Укучылар, сезнең җавапларыгыз минеке белән туры килдеме? Тикшереп алыгыз. Калий хлоратында хлорның оксидлашу дәрәҗәсе плюс 5-тән калий хлоринда минус 1-гә әйләнә. Мәк хлор плюс 5 плюс 6 электрон килеп чыкты хлор минус 1-гә. Калий нитритындагы азотның плюс 3-тәге оксидлашу дәрәҗәсе калий нитратына әйләнде. Калий нитратында азотның оксидлашу дәрәҗәсе плюс 5. Азот плюс 3-тән 2 электронны бирде һәм азот плюс 5-кә әверелде. 6 2 килеп чыкты һәм уртак ваклаучы 6, 1 һәм 3. Димәк, 3-лене азотлар алдына куябыз, 1-лене хлорлар алдына куябыз. Һәм безнең килеп чыкты калий хлор OH плюс HNO2 килеп чыга калий хлор плюс H калий NO3. Димәк, реакциябыз тигезләнде. Калий хлораты оксидлаштыргыч хлор плюс 5 аркасында, калий нитриты кайтаргыч азот плюс 3 аркасында. Бирем номер 3. Түбәндә бирелгән оксидлашу кайтарылу реакцияләре схемасында төшеп калган матдәләрне язып бетерегез һәм электрон балансы белән тигезләгез. Оксидлаштыргыч кайтаргычны языгыз. Бирем номер 3 белән танышып үтәбез. Димәк, бирем номер 3-нең беренче биремендә су молекуласы чыгып калган, язып бетерәбез. Бу реакциядә марганец плюс 4-тән үзгәрде марганец плюс 2-гә, хлор минус 1-дән үзгәрде хлор 0-гә. Электрон балансын язып бетердек һәм тигезләйбез. 4H хлор плюс марганец O2 килеп чыга. Марганец хлор 2 плюс 2H2O.
Марганец O2 оксидлаштыргыч марганец плюс 4 аркасында, H хлор кайтаргыч хлор минус 1 аркасында. Икенче реакцияны карап үтәбез. Бу икенче реакция безнең алда өйрәнгән кагыйдәләргә нигезләнгән. Шуңа күрә бу реакцияны дөрес итеп язып бетергәнсездер дип уйлыйм. 2 алюминий плюс 6 H хлор килеп чыга 2 алюминий хлорид плюс 3 H2. Алюминий 0-дән плюс 3 оксидлашу дәрәҗәсен үзгәртә, 3 электронны бирә. Водород плюс 1-дән 2H плюс 1 плюс 2 электрон килеп чыга H2 0. Демәк, водород плюс 1-дән 0-га оксидлашу дәрәҗәсен үзгәртә. Килеп чыга безнең коэффициентлар 2 һәм 3. 2-лене алюминий хлориды алдына куябыз, 3-лене куябыз водород алдында. Хлорид кислотасы оксидлаштыргыч водород плюс 1 аркасында, алюминий кайтаргыч булып тора. Өченчесе белән танышып бетәбез. Өченче реакциядә безнең марганец сульфаты төшеп калган иде. Марганец 2 сульфатын язып бетердек. Бу реакциядә марганец плюс 7-дән плюс 2-гә үзгәрә. Марганец плюс 7 плюс 5 электрон килеп чыга марганец плюс 2. Йод минус 1-дән үзгәрде йод 0-га. 2 йод минус 1 минус 2 электрон тигез була. Йод 2 0. Демәк, электрон балансын язып бетерәбез. Коэффициентларны китереп чыгардык. 2 һәм 5 килеп чыга. 2-лене марганецлар алдына куябыз, 5-лене йод молекуласы алдына куябыз. Һәм тигезләп бетерәбез. Килеп чыга 10 калий йод плюс 2 калий марганец 4 плюс 8 H2 4 килеп чыга 5 йод 2 плюс 6 калий 2 4 плюс 2 марганец 4 плюс 8 H2O. Демәк, бу реакциядә калий перманганаты оксидлаштыргыч марганец плюс 7 аркасында, калий иодиды кайтаргыч йод минус 1 аркасында килеп чыкты. Берем номер 4. Укучылар, мин хәзер сезгә тәҗрибә күрсәтәм. Шу тәҗрибә күрсәткәннән соң сез аның реакцияләрен язып тигезләгез, ярыймы? Стаканга калий дихроматы алабыз. Эшиттерәк ясар өчен сульфат кислотасы тамызам. Һәм бераз гына натрий сульфиты тамызабыз. Болгатабыз. Иреме яшел төскә керде. Реакциясын язып аңлатыгыз. Берем номер 4-нең җаваплары белән танышып китик. Без сезнең белән алдык калий хроматы, аннарга куштык натрий сульфиты һәм сульфат кислотасы. Реакция нәтиҗәсендә натрий сульфаты плюс калий сульфаты плюс хром 3 сульфаты һәм су молекуласы килеп чыга. Әлеге реакциядә хром плюс 6-дан үзгәрде хром плюс 3-гә. Укучылар, игътибар итегез. Хромның индексына 2 тора. Шуңа күрә 2 торганга 2-лене электрон балансы язган вакытта хром плюс 6-ның алдына куябыз. Индекска куярга ярамый. 2 хром плюс 6 электрон килеп чыкты 2 хром плюс 3. Күкерт плюс 4-тән үзгәрде күкерт плюс 6-га. S плюс 4-тән 2 электронны бирде һәм S плюс 6-га әверелде. Электрон балансын язып бетерәбез, коэффициентларны таптык. 1 һәм 3 килеп чыга. 3-лене куябыз, безнең натрий сульфиты натрий сульфатына әверелде. 3-лене куйдык натрий сульфатта һәм сульфит алдына. Тигезләп бетерәбез һәм карыйбыз. Килеп чыга. Калий 2 хром 2 O7 плюс 3 натрий 2 SO3 плюс 4 H2 SO4 тигез була. 3 натрий 2 SO4 плюс калий 2 SO4 плюс хром 2 SO4 эшләтелгән плюс 4 H2O. Әлеге реакциядә калий дихроматы оксидлаштыргыч хром плюс 6 аркасында, натрий сульфиты кайтаргыч S плюс 4 аркасында. Иреме яшел төскә керде, чөнки хром 3 сульфаты яшел төстә була. Кадерле укучылар, без сезнең белән оксидлаштыру кайтарулы реакцияләренә тирәлең тәэсир итүе темасына практик биремнәр төшеп алдык. Бүгенге алган белемнәр сезгә киләчәктә ярдәм итәр дип ышанып каласы килә. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Сау булыгыз.